Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Торак фондын капиталь төзекләндерүгә әле дә керешмәделәр. Бу сыйфатка тәэсир итәчәкме? Гүзәл Шихапова ачыклады. Белгечләр москитлы сеткаларга каршы бу ялларда икенче кат тәрәзәсеннән бала урамга егылган. Чаллы ТВ телеканалы ветераннар турында кайгырта. Җиңү бәйрәме уңаеннан хәбәрчеләр табиблар белән берлектә батырларга кунакка йөри. Капиталь ремонт уздырылырга тиешле йортлар исемлеге ел башыннан ук билгеле иде, әмма подрядчылар һаман да эшкә керешмәде. Узган елда бу вакытта фасад һәм түбәне төзекләндерүгә тотынганнар иде, ә быел исә әле генераль подрядчы да билгеләнмәгән. Шәһәрдәшләр йортларны исемлектән сызганнар дип борчыла. Икенчеләре вакытны сузу төзекләндерүнең сыйфатына начар тәэсир итәр дип куркам. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 52-11 йортында подъезда агымдагы ремонт барамының өчен идарә итүче оешма җавап бирә. Шәһәрдәшләр исә түземсезлек белән капиталь төзекләндерү башланганын көтә. Аның кысаларында фасад, инженер челтәрләре төзекләндерелергә тиеш. Переживаю, почему не переживаю? Летом сказали, вроде лета еще нету. Полностью замена труб, капитальный ремонт полностью фасада. Ну и площадка, наверное, вот эти тротуары. Беспокоит, а как не беспокоит? Конечно, беспокоит. Тем более вот у меня вот эта стена вот эта вот, да, она промерзает даже. Они же должны утеплить ее. Правильно? Капиталь ремонт кысаларында кайбер йортларда җылылык системасын төзекләндереләчәкләр. Монда йортларда яшәүчеләр дә борчыла. Подрядчылар җылылык сезонына өлгермәсләр дип куркалар алар. Җәен эшләрне тикшереп кабул итеп булмаячак, әмма борчылырга сәбәп юк дип аңлаттылар идарә итүче оешмада. Актларга җылылык тапшырганнан соң гына кул куелачак. Капиталь төзекләндерүнең узуын яхшылап күзәтәчәкләр. За качеством следят в первую очередь, тут, конечно, непосредственно сама управляющая компания. Она в этом заинтересована больше, наверное, всех остальных, так как в дальнейшем ей обслуживать данные сети дома. И поэтому от качества здесь зависит много. Вот. Кроме этого, есть специальные государственные органы, которые за это отвечают, такие как Управление контроля качества, Государственная жилищная инспекция, ну и ряд других госорганов. Йорт өчен җаваплылар эшләрне имза куеп кабул итәчәк. Әгәр кимчелекләр булса, подрядчылар хаталарны бушлай төзәтергә тиеш була. 2018 елда 127 йортта капиталь төзекләндерү узачак. Әлегә подрядчылар сайланмаган. Конкурс якын арада уздырылачак. Төзекләндерүгә май урталарында керешергә тиешләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әти-әниләргә москитлы сеткалардан баш тартырга киңәш итәләр. Чебен-черкигә каршы куелган корылма балаларның гомеренә куркынычлык тудыра. Соңгы елларда нәкъ шул сеткалар аркасында балаларның тәрәзәдән егылып төшү очраклары ешайды. Бу елларда 49-нчы комплекста тагын бер шундый хәл теркәлде. Эчке эшләр идарәсендә узган брифингта журналистларга аянычлы хәлнең сәбәпчесе булган сетканы күрсәттеләр. Узган якшәмбедә 4 яшьлек кызчык икенче кат тәрәзәсеннән егыла. Москитлы сетка тәрәзәгә беркетелмәгән була. Ребенок находился дома с родителями, однако буквально на минуту оставлено без присмотра, и ребенок посмотрел на улице и выпал из окна. В настоящее время ребенок находится в больнице. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерү бара. Әти-әниләрне бурычларын үтәмәгән өчен административ хәтта җинаять җаваплылыгына да тартырга мөмкиннәр. Соңгы елларда балаларның тәрәзәдән егылып төшү очраклары ешайды. Былтыр Чаллыда 5 шундый очрак теркәлде. Бәхеткә барлык балалар да исән калды. Берсендә 28-07 йортның 9-нчы катыннан 6 яшьлек кыз егылып төшә. Моңа кадәр 9 яшьлек мәктәп баласы 3-нче каттан егылып төшкән иде. Она хотела побыстрее встретиться со своими родителями. Для чего открыла окно, наверное, хотела посмотреть. Все зависит от того, откуда падает, с какой силы падает. То есть или она просто шагнула, или она с разбега упала, какой вес ребенка. То есть много причин, в зависимости от которых травмы будут или такие, или другие. Гадәттә аянычлы хәлләр балалар бүлмәдә яки фатирда үзләре генә калган очракта килеп чыга. Москитлы сеткалар куркынычсызлык иллюзиясе тудыра. Еш кына әти-әниләр сетка саклар дип уйлый. Сетка үзе чыдам, әмма яхшылап беркетелми. Шуңа күрә фаҗига булмасын өчен тәрәзә ачуга чикләүләр, металл рәшәткәләр куярга кирәк. Иң мөһиме балаларны ялгыз калдырмаска. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Шәһәр сырхауханәләрендә Европа иммунизация атналыгына багышланган чаралар башлана. Атналык 23 апрельдән 29-на кадәр дәвам итәчәк. Чаллыда түгәрәк өстәлләр, әти-әниләр белән очрашулар оештырылачак, теләгән һәркем прививка ясата алачак. Бу чара Республика сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан ел саен уздырыла. Табиблар балаларга милли календар буенча билгеләнгән прививкаларны ясатып барырга киңәш итә. Вакцина зыян салган очраклар миллионга бер туры килә, әмма файдасы зур дип белгечләр. Медицина картасы югалган очракта анализлар тапшырып, нәтиҗәләр буенча барлык авырулар буенча антитәнчекләрне белеп булачак. Татарстан буенча суд приставлары идарәсе җитәкчесе вазыйфаларын башкаручы чалуларны кабул итә. Игорь Безуевский халыкны борчыган сорауларга җавап бирәчәк. Очрашу суд приставларының икенче бүлегендә узачак. Кабул итү иртәнге 10-нан 12-гә кадәр дәвам итәчәк. Алдан язылу өчен телефон номерын экраннарда күрәсез. Очрашуга килгәндә үзең белән паспорт булуы кирәк. Рәссамнар һәм рәсем сөючеләр Крылья художников арт-проектында катнашты. Авангард рәсем сәнгате фестивале Казан авиацион институтында быел 5-нче тапкыр үткәрелде. Проектның максаты яшь рәссамнар белән тәҗрибә уртаклашу һәм шәһәрдәшләребезне рәсем сәнгатенә җәлеп итү. Тере музыка һәм дистәләгән рәссамнар тырыша самолетлар буй. Быел катнашучылар махсус әзерләнгән очкычларны бизәргә тиеш. Безнең бүген ясаган эшләр бала институтта күргәзмә булып башлай инде соңрак. Арт-проектта профессиональ рәссамнар генә түгел, теләге булган һәркем катнашты. Иң мөһиме сәнгать әсәрен иҗат итәргә теләк булсын диештыручылар. Я пришла сюда со своей подругой, и мы не знали, что нужно принести кисти. И вот из подручных инструментов, с визитками, с салфетками нарисовали вот это. Татарстанның халык рәссаме Мадияр Хаҗиев әлеге проектта ел саен катнаша. Шәһәрдәшләрне дә чакыра. Бик кызыклы проект дип уйлыйм мин менә бу безнең шәһәр өчен. Быел проектта 30-га якын рәссам катнашты. Аларның саны ел саен арта бара. Иҗат җимешләре институтны бизәүдә кулланыла. Мәргән Файрушин, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. 9 май җиңү көне алдыннан Чаллы ТВ телеканалы «Будь здоров» тапшыруы белән берлектә ветераннар турында кайгыртып дигән акция оештыра. Табиблардан торган мобиль төркем сугышта катнашучыларның өйләренә барып, аларның сәламәтлеген тикшерәчәк, кирәкле киңәшләр бирәчәк. Табиблар белән беренче булып Мансур Хайдаров очрашты. Мансур Хайдаров фронтка 17 яшьтә китә. 43-45 елларда Ирак көнчыгышта хезмәт итә. Ул зенитлы пулеметларны көйләп торучы була. Сәламәтлеге начараю сәбәпле дембелгә эләгә. Бүген аның 2 оныгы һәм 3 оныкчыгы бар. Соңгы вакытта сәламәтлеген нык какшаган, хастаханәгә барырга теләми. Все у вас отлично, в легких хрипов нету, с сердцем у вас все здорово. По кардиограмме все в порядке, страшного ничего нету. Хорошо, что сердце проверили. Он в последнее время вот жаловался, что у него сердце болит. При кашле у него сердце болит. Но давление-то он сам это проверяет. Но вот кардиограмму это хорошо, что вы проверили. Мансур Хайдаровның йөрәген, қан басымын тикшерделәр, қан анализын алдылар. Табиб-невролог һәм терапевт тикшерде. Самое главное – это общение с ветеранами, когда они могут рассказать всю свою жизненную историю, всю свою историю прохождения войны, а мы можем внести тот небольшой вклад в поддержание их здоровья, чтобы они жили до 100 лет и дольше, чтобы они радовали нас своими историями, а мы гордились тем подвигом, который они совершили. Җиңү бәйрәме алдыннан ветераннарга Чаллы ТВ телеканалы һәм «Будь здоров» тапшыру исеменнән күчтәнәчләр дә тапшырылды. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бүгінгі гәмнәшләр, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челнинский Ералаш приглашает на съемки детей и молодежь. Запись на кастинг по телефону 788 505 788 505. Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованые заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.